Чираттагы кытлау хатыбыз Николаевка районы Әхмәтле авылына юлланыр. Әле кичә генә үзенең 44 яшьлек матур туган көнен милләттәшебез Сайфуллин Айсә Гилман улы каршылаган. Әлеге күркәм гомер бәйрәме белән аны ихластан яраткан тормыш иптәше Альбина, уллары Али, Алмаз һәм Амил кытлылар. Безнең якыныбыз тумышы белән үк Әхмәтле авылыннан. 11-нче сыйныфны тәмамлап, Сосновоборск училищесына укырга керә. 1993 елны Удмуртия Республикасының Саракул шәһәрендә хәрби хезмәтен намуслы итеп үтәп, яңадан туган авылына кайта. Гаиләдә иң кече бала булганга, шушы туган нигезендә үк кала да. Бер туган апа-абыларын кунак итеп каршылап, бүген дә ул туган җирендә гомер кичерә. Яратканым, без синең белән инде 20 ел кулга-кул тотынып, гомер буйлап атлыйбыз. Татулыкта һәм бердәмлектә 3 балабызны тәрбияләп үстердек. Минем йөрәк тибә синең өчен. Син дип яшим иркәм дөньяда. Нинди бәхет бергә яшәүләре, нинди шатлык бәхет булганда. Ике йөрәк типсен кушылып, туктамасын аны язмышлар. Минем йөрәк күптән инде синдә, ә синеке миндә бит иркәм. Безгә бәхет теләп торалар, йолдыз белән ай да бик күптән. Балаларның игелеген күреп, яшигәле җирдә куанып. Сәламәт бул, борчу хәсрәт күрми, тормышларың торсын нурланып. Газиз кешебез, кадерле әтиебез, шушындый зур һәм якты бәйрәмең көнендә без сиңа ихлас котлауларыбызны юллыйбыз. Кадерлебез, сиңа булган теләкләребезнең иң мөһиме алдагы гомер елларында, тормыш юлларын иминлектә, сау-сәламәт булып, бәхетле көннәрдә шатлык белән үтәргә язсын. Киләчәктә дә безнең, балаларыңның, кардәш туганнарыңның шәфкатьлелеген, мәрхәмәтлелеген, игътибарын һәм ихтирамын тоеп, әниебез белән хәерле, тыныч тормышта гомер ит. Туган көнең белән әтиебез. Әтиемнең күркәм сыйфатлары булса әгәр һәрбер ир атта бар хатын-кыз көчле терәк тоеп яшәр иде димен рәхәттә. Сабыр холык, тынгы белмәс йөрәк, уңган куллар, әти куллары. Әтиемә Ходай гомер бирсен, тигез булсын тормыш юллары. Киңәшләрең һәр чак төпле синең, ярдәмеңне тоеп яшим мин. Синең белән һәр көн чын йөрәктән горурланам, әти, яшермим. Сәламәт бул, кайгы хәсрәт күрми, гомер көзең тыныч каршыла. Рәхмәтемне әйтеп, газиз кешем, башым иям синең каршыңда. Хөрмәтле Айсә Гилманович, бар якыннарыгызның матур теләкләрен бергә кушып, бүләккә җыр юллыйбыз. Бәхетле булыгыз. Yazlar mına üzet tügele Yaratkanın Yenişimden Yaratkanın Her şok yanımda Mini şanan Ömür boylarından Bәхетле yaşar biz tağında Yaratkanın Yenişimden Yaratkanın Her şok yanımda Şanan, ömür boylarından Bәхетле yaşar biz tağında İңнәрне иңгә куеп атлагандан Bir шатлыкны ике иткәндә Карашлардан аңлап яшәү кирәк Якты киләчәкне көткәндә Яратканның Yenişimden Yaratkanın Her şok yanımda Mini şanan Ömür boylarından Bәхетле yaşar biz tağında Yaratkanın Yenişimden Yaratkanın Her şok yanımda Mini şanan
sabırlıkны бирсен bir Худай. Бергә булуның кадерен белеп, тормыш юлын үтәрбез шулай. Яратканым, янәшәмдән, яратканым, һәр чак янымда. Мин ышанам, гомер буйларында, бәхетле яшәрбез тагында. Яратканым, янәшәмдән, яратканым, һәр чак янымда. Мин ышанам, гомер буйларында, бәхетле яшәрбез